24 июнь жұмға күн шығарылышыбызды башлайбыз. Эфирда Соба Докуннары телевидениесі. Атна информацион студиясынан сізні мен Райля Галявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, бүгін біздің төп темалар. Тірлік азығы әзірлеу тулы күшінде куәтінде. Сау бұл мәктәп, сау мұтырмыш. Шығарылыш сыйныф егітлері қыздары үшін шығарылыш кешелері гүрләді. Хоккей трофейі Гагарин кубогын собалалар өз күзлері біле көрді. Ахазір барсы турында да тулырақ. Бұйылғы ғадәти болмаған яз қырдағыларыны шақты хафаға салды. Көп ішлер соңа қалды. Қойбір елларда хужалықлар май ақырында оқ пішенге түшейді. Әмі табиғатның күші ғажайып. Алдағы атнада болған жылы яңғырлар үлем пішенлеріні тез үлгіртті. Бұл күнлерде район хужалықларында тірлік азығы әзірлеу тулы куәтіне дәуам ете. Жауаплығы шекленген Саба жәмғиетінің 90 гектарлы көп еллық үлен басуында біз келгенде іш соңғы гектарларда барайды. Қуәтлі техника, КАМАЗ машиналары оңған егетлер бір күн бола дегенде бұл басуда ішіні түгелләп та қойған. Класс комбайнларын ерлеуші Фәнил Рәхимуллин һәм Зөфәр Мәжитов күннәр ояз тұрғанда пешен сыпатлы вақытта ішіні қызу тұтарға керек дейлер. Бұйыл пешен яқшы үзкеш күнге 30-лап КАМАЗда тұтырға болады Фәнил Рәхимуллин. Быйыл табиғат шартлары оңай келу сәбәпле теге елга караганда уңыш әйбәтрәк инде. КАМАЗлар күбрәк кайта теге елны әзи инде. Табиғат шартлары начаррак булды бит инде. Быйыл әйбәт булды. Уңыш более-менее. Мөмкинлеге шул 50 КАМАЗ тиеп була инде. Прицеплы КАМАЗлар көнгә. Моңа хәтле КСКда эшләдем мин башта. Аннары полиция деген комбайнда шушындай ойында теге пішен ура тұрғандарда, жия тұрғандарда. Но бұл екінші инде, бұл шетелдегі маның бүтін оңайлықлары өзінде. Хызмет стажы 40 елдан артық болған Зөфәр Мәжитов игенші ішін түрлі еллар болды. Бұйыл пішен де әйбәткіне үскен уақытны юғалтмыша сыфатлы уақытта жиып урнаштырыға керек деген фикірді. Азығы көп бар, мына погодалар бесін енді, погода бесі жиып алыплар, конечно, ұзай алқары әйбәтірек енді, ұзай жоқ әйбәтін, қырлық болды ойды. Бел нормально шығайды, мына КАМАЗларда көп. Әлі мына сабантоя халі келді бәкті, ішлерге тұры келді, анда шыл кәзәтнің алған егінде. Тұрышатын сабаға ташылдылар. Анар мына шу басу енді, мамалай басуға кеше түштім. Әлігі көп еллық үлен басуының гектарынан 120 центнер ешіл масса жиып алынған. Бұл участыққа суғару жайламалары да урнаштырылғаш, яңғырсы жайларда да оңыш алу мүмкінлігі бар. Бәрәңгі басуы да ерақ түгіл. Соңғы еллардағы құры жайлар басуларны суғаруның актуаллігін бек яқшаңлатты. Ғымымен, игеншілік қауатырышына бек нық бейлі үлке. Яумсыз, жилі күнлерді синаж салу ішлері бек тәтіз һәм юғары сыфатлы башқарылса, жилі күнлерді басуларны шүп үләнлеріне қаршы гербицидтар білән ішкәртуінің нәтижесі түген болашақ. Жейкені игеншілікті қәрішіні тиішлі сұрақларда башқарып үлгірмәсәң, юғалтулар болашақты агроном Рамил Шеймарданов. Бұл біздің Мамалай бригадасындағы 90 гектарлы көбелі үлән басуы. Мұнда біздің шеттілден апайтылып шешілгәние 4 жылылық травяной смесінде. Мұнда кеше абитасын тұтынғанлар енді егауар келіп, елбатқан құрса баштан синажға алырға мына бүгін абитқа бітіріп кеттілер. Пакусларға салындылайны ГВК-лар білән жилетіліп, 60-70% влажность білән собаға егінге ташылды синаж енді. Бұл біздің құры еліндағын, мұнда біздің суғарылу установкалары құйылған, құры елларындағында су септіріліп, юғары оңыш алынды. Бұл басуда шағыштырмаша юғары оңыш болды. Биыл Аллаға шүкірінде уақытында яңғырлары да яуды. Пішенлер зор болып істілер. Шылай бірінші укос деп әйтегенде люстерналарда энергия көбірек, қамшылар көрәп заларыны синажға енді соғым сырларына тұплап қоябыз основной. Бұл басуда шул бутанизация фазасында жеңіліп алынды енді уақытында. Сатыш бригадасында барлығы 110 гектарда суғарылу гектарлары бар, майданлары бар. Біздің бір круговой фрегат 60 гектарға сибә һәм 3 барабаннар сибә енді 50 гектарға. Бұл күнлерде сатыш бүлікшесінде сатыш яғындағы 200 гектарлы көп еллық үлен басуында синаж салу іші бара.
Россия Федерациясының күп кенә төбәкләрен үз иткән Балтырган Татарстанда да артканнан арта. Урыны белән буе 3 метрга җитүче бу үсемлекне хәзер инде республиканың теләсә кайсы төбәгендә күрергә була. Безнең районда вазгыять ничек? Сорауга җавап алдагы сюжетта. Собалылар тынычлык саклый ала. Безнең районда зыян салучы Балтырганның Сосновский һәм Мантыгация түре юк. Шулай да Питрәш, Биектау, Балтач, Орша районы, Күрше Киров өлкәсендә ул киң таралган. Ул инде элеккедән килгән бәләкәй чакта без белгән татарча исеменнән Балтырган. Аның төрләре бик күп төрле, бер 6-7 төре бар аның. Бу Борщевикның инде моның кешегә зарар китерә торган, менә бездә өйрәнелгән Борщевик Сосновский кешегә пешерү бирә торган һәм Борщевик Мантыгация дигәне. Калганнары инде безнең дару үләннәре фармацевтикада кулланыла һәм ашауда кулланылган элек. Моның инде исеме элек урысчадан барлыкка килгән. Борщ сүзеннән Борщевик, аннан аш пешергәннән элек борщ ашы. Шуңа күрә шундый исемнәр бар инде бу көндә. Бөек Ватан сугышыннан соңгы елларда хәле шактый авырайган терлекчелек тармагын күтәрү өчен уйлап чыгарылган ул. Ил җитәкчесе Иосиф Сталинның турыдан-туры катнашы булганга Балтырганны кайберәүләр Сталин үче дип тә йөртәләр икән. Безнең якларга Балтырган орлыгы 1980 елларда кайбер хуҗалыкларга силос культурасы буларак тәҗрибә ясау өчен җибәрелгән. Баштагы чорда терлекчелектә файдасы да булмый калмагандыр. Нигенә дисәң дә табигать шартларына бирешми бит. Азык массасы хәтта кукуруздан да артык. Ләкин терлекләр бу азыкны теләмичә ашый, аннан сөткә һәм иткә ачы тәм керә. Борщевик Сосновский һәм Мантыгация килгәндә инде алар кешегә ожог бирә инде, аныңа тигәндә, аллергик кешеләр булса, чәчәк атканда исеннән кешегә аллергия бирергә может инде. Шуңа күрә аның янына килмәскә инде, аның бу Сосновский дигән 3 метрга үсә, 3 метрдан да зуррак булып, яфраклары зур һәм зур итеп чәчәк ата инде. Аның шушы Борщевикларның чәчәкләреннән 8000 штук орлык чыга, әйбәт өлгергән елларында һәм орлыклары 10 елга саклана инде. Алар инде үз чиратында су буйларында, дамлы җирләрдә, күл кырыйларында үсәләр инде. Бу Борщевиклар күбрәк шундай болыннарда була инде. Һәм моның килеп чыгышы инде Кавказ якларында, Кырым якларында үстерелгән бу элеккедән. Шул инде безнең якларга Саба районында игелмәде. Инде күрше районнарда, Арча районнарында, Күкмара районнарында элек синажный культура булып игелгән иде, ләкин маллар яратып ашамагач ул төшүп калды һәм 2015 елдан инде уже культура түгел, сорный растение булып калды инде. Культура игелми, сорный растение булып калды һәм моны бөтен яклап бетерү бар инде. Территорияда кешегә зарар салган булгач, моның инде төп бетерү чарасы булып бара инде. Сплошной гербицидлар белән эшкәртү, аны инде чавып атып кына яңадан учарланып чыга, бер җирдә чапкан җирне 3-4 учарланып чыгып китә яңадан. Шуңа күрә төптән үк җирне эшкәртү инде, сукалау агрегат белән керә торган булса инде, булмый торган булса шул штоп чәчәген орлык таратмый торган кирәк. Кемчә бер башыннан 8000 штук орлык чыгара, башын кисеп атырга кирәк инде, хотя бы чәчәк чыгарганда. Көзгә калдырып инде җирен әйбәтләп эшкәртеп куя инде. Бу үләннең кеше организмына никадәрле куркыныч икәнен һәркем белә. Аңа кагылып кына үтүдә тәндә җәрәхәт барлыкка китергә мөмкин. Кайчагында кычыткан чагын хәтерләтүче Балтырган агуы тәннең тырналган урынына эләксә, авыр җәрәхәткә әйләнергә дә мөмкин. Мондый вакытта кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ел саен дистәләрчә кеше әлеге үләннән зур зыян күреп, хәтта хастаханәләрдә ятып чыга. Балтырган бигрәк тә балалар организмы өчен куркыныч. Бу инде кешегә әгәр дә зарар китергән чиракта ул шабыш алып чыга инде, су шикелле җыелып, мазар шикелле, теге кешегә сызландырып тора инде. Шуңа күрә монда ожог булган чиракта инде әгәр дә кеше танып, ожог булган чиракта обязательно проточный суда, сабын белән сабынлы суда җуырга, аңа төрле теге раздражать итәргән кремнар сөртеп куярга инде. Киемнәр нияр кимәскән өстеннән. Нидән кояштан сакланырга инде 1-2 сутка. Штоп кояш нурларында тагын ожог бирмәсен ул җиргә. Бу афәт белән көрәшү шактый авыр. Үсемлекнең тамырлары кайчагында беләк юанлыгына җитә икән. Тирәнлеге дә берничә метрдан арта. Әгәр дә инде су буйларында, теге авыл совете территорияларында бит инде безнең аграрнарны бөтен җиргә булынлыкларга төшү бирә алмый, теге басуда бай эшләр җитәлек. Әгәр дә моны топ булсагыз, андый бик шундый Борщевик Сосновскийга шул дип уйласагыз, безгә авыл хуҗалыгына хәбәр итә аласыз.
2.35-66 номерінен шалтыратып, һәм Россельхозцентр аларына тоже барлап итеп қарап тұралар. Алар 2.48-29 я 2.30-29 номеріне шығып хабар ите аласыз. Әлег үсемлекнең уңай яклары да юк түгел. Оксымнарга ифрат дәрәҗәдә бай, гектарыннан исә 2000 центнерга кадәр яшел масса бирә ала. 22 июнь Бөек Ватан сугышы башланган көн бу атнага туры килде. Быел бу фаҗигага 81 ел. Сугыш бездән ерагайса да, тарихи даталар якынлашканда хатирәләр гел яңара. Фронтка безнең районнан 8427 кеше китеп, шуларының 4989-ы яу кырында ятып кала, хәбәрсез югала. Илебез азатлыгы өчен халкыбыз эшләгән батырлыкларны онытырга хакыбыз юк. 22 июнь кичендә райондашларыбыз үзәк мәйданга җыелды. Хәтер, ил хәтере, халык хәтере. Тарихта ил һәм халык хәтереннән мәңге җуелмаслык хатирәләр бар. Бөек Ватан сугышы башланган 22 июнь көне халык хәтеренә мәңгегә уелган. Байдар сабасының үзәк мәйданына җыелган райондашларыбызны утлы еллар кайтаугазы берләштерде. Иң элек халык хозурына утлы кораллар күргәзмәсе тәкъдим ителде. Аны Нократ аланында урнашкан Россия Федерациясе герое генерал-лейтенант Валерий Григорьевич Асапов исемендәге махсус әзерлек үзәге алып килгән. Алар арасында сугыш вакытында безнең солдатларыбыз тотканнары да бар иде. Заман белән бергә хәрби технологияләрдә үсә, яңара. Андыйлары белән дә кулга алып танышырга мөмкин булды. Мылтык, автомат, пистолет, граната, гранатометларны халык белән бергә район башлыгы Рәис Миннеханов та кызыксынып күзәтте. Ул безнең улларыбызга мондый кораллар белән кулланырга язмасын, ил иминлеген армия сафларында тыныч көннәрдә генә сакларга язсын дип теләде. Дөрестән дә ул вакыттагы булган хәлләрне искә алып, бүгінгі тұрмышының қадірін білу, әр вақытны біздің келешек буыннарға, аларды сөйләргә, һәм инде андай афәт көннәр булмасын иде бүтән. Шулай истәлек кенә була торган була күрсен иде. Һәм инде безнең келешек буыннарны шулай патриотик эшләнү безнең Вескипалянада, һәм инде аларны менә хәзер bizge çıkışları bulacak. O terbiye biri dürüstten de. Şimdi bizim rayonumuzda da bu meselede çok iş işlene. Hem indi bine gelecekte şu patriotik klub bilen biz elimtede buluruz diye bulayım. Hem indi bizden yaralışa soğuşta da, tılda da bulgan hallerini iske alıp bulat turgan bulat kursun indi. Hem indi siz bilgençe bugün günde de anday urunlar var. Bulgan ilgilen kurgayasın. Hem anday haller şunday istelikli hem indi okırga, korurga hem iske alıp turgan bulat kursun. Нократ аланының Россия Федерациясы герое генерал-лейтенант Валерий Григорьевич Асапов исемендәге махсус әзерлек үзәге сабаалар хозурына 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышы вакыйгаларын реконструкциялау, театралаштырылган күренешен дә алып килгәннәр иде. Мизгелләр безнең камера күзлегеннән. За период Великой Отечественной войны на проведении тяжелых работ на территории Германии было увезено, включая военнопленных. Наши солдаты занимают позиции для атаки. Советские граждане испуганы. Прохаживается перед нашими соотечественниками, что-то рассказывая о величии Германии. Начинается!
В героическом бою наши разведчики-красноармейцы уничтожили фашистов. Враги хотели угнать в Германию. Слава героиннице от гитлеровской оккупации, армии добра и мира на нашей земле. Ура, товарищи! Ура! Горелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне ватаныбыз азатлыгы өчен гомерләрен биргән, сугыштан исән имин кайтып та инде бакыйлыкка күчкән ветераннарыбыз. Әби-бабаларыбыз истәлегенә билгесез солдат һәм тыл ветераннары һәйкәленә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Ил көннәребез тыныч, күкләребез мәңге аяз булсын. Бу кешелекнең иң зур теләге. Бердәм дәүләт имтиханнары төгәлләнде, мәктәп тормышы да нәтиҗәле азагына якынлашты. Кичә район күләм чыгарылыш кичәләре гөрләде. Саба аграр көллиятенә исә 11 сыйныфны бик яхшы нәтиҗәләргә тәмамлаучылар җыелды. Аларны котларга район башлыгы Рәис Миннеханов та килде. Безнең хәбәр. Саба аграр көллиятендә үткән чыгарылыш бәйрәменә 11 сыйныфны тәмамлаучы егетләр, кызлар зур өметләр, якты хыяллар белән килделәр. Бәйрәмгә балаларның шатлыкларын уртаклашырга әти-әниләр, укытучылар, район җитәкчеләре дә килде. Һәр кемне балаларның киләчәге якты, тормышта үз урыннарын тапсын иде дигән теләк берләштерде. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов укучыларны бәйрәм белән тәбрикләде, үзенең киңәшләрен җиткерде. Шундый тантана булыр дип уйламыйсың да, тагын шундый кыска тиз уза. Һәм инде ничек булган, аны бүгенге көндә яхшы турында гына уйларга. Тормыш булгач төрлесе була. Шуның өчен инде нәрсәнәдер, менә укымышы калганым, өйрәнмеше калганым, кемгәдер начарлык эшләгәнем дип кайгырасы түгел, иртәгә уйларга кирәк. Беренчедән, үзегезнең сәламәтлегегезне саклагыз. İkinciden, ömür boyu ihtiramla. Zaten her vakit gündelik. Benim eylesim kile, tırmış etkenizge, bilgenizge, öğrengenizne her vakitini barlağız. Oku bir vakitine bitmeyi. Ömür boyu okuysa. Şimdi mene egzaminin boyunca da bugün günde neticeler var. Respublikada da siz aldığınızdan birisi. Молодцы, siz buldurasınız. Tırmış yolunuzdan gel şuraya buldurup yaşayabilirsiniz. Biz sabadan da yollarını yaşayabilirsiniz. Rahmet sizge. Şimdi okuşlarına etiyenlerle ayıran rahmet. Şunday bulgan bağlarını dünyaya getirip, şunday zor terbiye bergenizge, hem indi bilim bergenizge. Аннары ул бик яхшы билгеләренә генә укыган 27 укучыга медальләр, җәмәгать эшләрендә актив катнашкан 21 укучыга котлау хатлары тапшырды. 3 укучы бердәм дәүләт имтиханнарында 100 балл җыюга ирешкән. Сәләтле балалар мәктәбен тәмамлаучы Азалия Миннекаева рус тел укытучысы Гөлнур Байкиевага аеруча рәхмәтле. Тырышлыгыбызның куанычлы нәтиҗәсе бик тә сөендерә дип. Мин быел сәләтле балалар мәктәбенең 11 сыйныфын тәмамладым. Бик сөйнечле вакыйга, ул рус теленнән 100 баллга бирдем. Бу әйбергә мин һаман да ышанып бетә алмыйм әле. Әлбәттә, укытучылар белән саубуллашасы килми. Мин инде хәзердә бик аларны сагынам. Безнең сыйныф бик дусы иде, тату иде. Мин аларны шулай ук бик каты яратам. Азалияның сыйныфташы Алсина Фәткриева исә төгәл фәннәр белән бик дус. Мин беренче ел урта мәктәбендә укыган инде. 10-нчы класска Адаленкага килдем. Укытучыларыбыз да бик әйбәт инде, имтиханнарны булыштылар, әйбәт бирергә, әйбәт результатлар гына нәтиҗә булды. Шуның өчен мин канәгать бүгенге көнгә.
Мектеп елларында ук үзенә һөнәр сайлаган, үзен шул өлкәдә сынап караган Саба гимназиясе укучысы Фәрида Галимуллина бүгенге көндә булачак журналистларның алтын каләм бәйгесендә дә катнаша. Уку елы күз ачып йомганчы 11 ел узды да китте. Әле менә кичә генә кебек иде беренче сыйныфка кергәнебез. Беренче укытучым Нурхия Восходиновна. Шул арада менә 11 елдагын тәмамланды. Күңелдә бик күңелсезлек хисе бик авыр. Шундый мотор бәйрәм оештырсалар даган авыр хис белән карап утырам. Шушы мотор бәйрәм еллары, мотор уку еллары бетте, тәмамланды дип бик күңелсез. Ләкин шулай да карамастан, Алла берсе безне бик дә зур ел көтә. Киләчәгебездә уку йортларына кирергә инде безгә уңышлар, барыбызга даган Алла берсе. Экзаменнар, имтиханнар Аллага шөкер тәмамланды. Аның өчен барыбыз да бик шат. Әйбәт кенә тәмамладык. Барысы да югары балларга бирде. Мин дә Аллага шөкер югары балга булды. Хәзер инде менә иң мөһиме, кирәкле без мин яраткан, мин ышаткан уку йортына керә ала берсе. Укучының һәр уңышы артында укытучының тырыш хезмәте, йокысыз төннәре тора. Сыйныф җитәкчеләре өчен һәр бала үзенеке кебек якын, кадерле. Безнең бу уку елында мәктәбебезне барлыгы 5 укучы тәмамлады. Укучыларыбызның бөтенесе дәген бик тырыш, бик актив балалар булдылар. Бердәм дәүләт имтиханнарын яхшы билгеләргә генә тәмамладылар. Һәм мин аларга киләчәктә дәген үзләре сайлаган уку йортларына кереп, үзләре теләгән һөнәрне үзләштерә алсыннар дигән теләктә калабыз. Сатыш мәктәбендә эшли башлаганыма инде минем менә хәзер бик күп еллар, 34 ел. Һәм менә шушы эшләү дәврендә быелга 11-нче сыйныф укучыларым минем 5-нче чыгарылыш балаларым. Бер кыз, 6 егет тәмамлый. Барысы да бик яхшы билгеләрне тәмамлыйлар. Һәм инде мин алар белән бик килешеп эшләдем. Әти-әниләр белән дә бик килешеп эшләдек. Аллага шөкер. Һәм инде 11ләрем алтын бөртекләрен дип кенә йөрттем инде мин аларны. Алар шундый тыңлаулылар, активлар, тәртиплеләр, шул хәтле менә күңелгә якын булып калалар. Әти-әниләр һәр вакыт әти-әниләр җыелышларына йөрделәр. Төрле конкурсларда катнаштык, бәйрәмнәрдә катнаштык. Балаларым чыннан да шушы укучыларым арасында төрле предметлардан олимпиада җиңүчеләре. Һәр берсе турында шундый озак итеп сөйләр идем. Аларның инде һәр берсенең төрле уку йортларына кирергә теләкләре бар. Менә алга табада укучыларыма зур уңышлар, ак юллар, тормышта ялгышмыйча, матур, яхшы кешеләр булып яшәүләрен теләп калам. Чыгарылыш кичәсе ахырында яшь артистлар чыгыш ясады. Балалар да имтиханнардан соң рәхәтләнеп ял итте. Дөрес, әле кайбер фәннәр буенча бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләрен көтәргә туры килә. Аннары чыгарылыш кичәләре мәктәпләрдә дәвам итте. Сез атна информацион программасын карыйсыз, дәвам итәбез. 7 кат үлчә, 1 кат кис. Тегүчеләрнең хезмәт девизы. Дизайнер линиясы буенча тегүчелектә үз эшен башлап җибәргәндә Гүзәл Хилалдиновага 7 генә түгел 1000 кат уйларга туры килә. Бүген ул Байдар Сабасында урнашкан ательесыннан Монраш исеме астында спорт киемнәре тегеп күпләрне сөендерә. Аларга тән җылысы бүләк итә. Яшь эшмәкәр балачак хыялын тормышка ашырып, һаман саен үсү максатында. Безнең киләсе хәбәр. Монраш исеме астында тегелгән хатын-кызлар, ир-атлар, балалар өчен спорт киемнәре соңгы вакытта Сабалылар телендә еш яңгырый. Ул хезмәт башында үзебезнең район кызы Килдебәк авылыннан Гүзәл Хилалдинова тора. Аның ательесе Домбыты бинасының 3нче катында урнашкан. Ул биредә клиентлары белән очрашып, һәр кемнең үз теләге буенча күңеленә хуш килгәнен тегеп бирә. Тегү кызның балачак хыялы. Бүген ул аны зур адымнар белән алга әйдәп алып бара. Безнең нәселдә тегүчеләр юк, өйдә дә машинка булмады. Әнинең инде яшь вакыттан ук хыялы булган. Ул инде хәзер менә шул кызма күчкән дип сөенеп йөри инде шул хыял. Машинкаларны уку йортын бетерүгә Сабага кайттым. Сабага кайтып, эшсезлекләр чиратына язылып, шуннан акча алып, шул акчага машинкалар сатып алып, өйдә эшли башладым инде. Өйдә башта
Балалар үшін бортиклар, мендерлер, юрганлар тіктім. Алар аны әкренләп тегеп, сотып, оқша жиып, киемнәргә материал алып, әкренләп инде киемнәргә күчтем аннары. Артка борылып карасак, балалар бакчасында йөргән вакытында кулына ине җеп алып, курчагына теккән тәүге күлмәген һөнәри башлангыч дияргә була. Ятышлы килеп чыккан эштән күңеле булган кыз киемнәрне бер-бер артлы тегә генә тора. Мәктәп тәмамлагач та кая барыйм дип аптырап тормый. Туп-туры Казан технология дизайн көллиятенә китә. Биредә аның тегү һөнәрен тагын да үстерергә, камилләштерергә юл ачыла. Кулына диплом алгач, үз эшемне ачам дигән ныклы карарга килә. Нәтиҗә менә бүген күз алдыбызда. Бу көндә тегүче һөнәрен бик тә кирәкле дип саныйм. Чөнки инде тегә белгәч, ул барлык эшне эшли беләсең кебек инде минем өчен. Чөнки аңа түземлек кирәк, пөхтәлек, точность, уверенность кирәк инде. Чөнки син үзең өчен түгел, башкаларына сөендерәм дип, башкаларына киендереп, матур иттереп, шуңа тырышасың. Шуның өчен тырышкач, бик җаваплы эш дип саныйм инде мин моны. Бүген көндә дә башка кешеләрдә без теккән киемне күргәч, мин инде сөенеп туя алмыйм. Кечкенәдән үк хыялланып йөргән хыялларым әкренләп шуңа ашып бара дип сөенеп туя алмыйм инде. Мунраш Гүзәлнең әти-әнисе Мөнирә белән Рәшитнең исем ижекләреннән барлыкка килгән кушма сүз. Мунраш бу көндә без үзебезнең линияда бар инде, дизайнерская одежда, анда инде минем уйлап тапкан киемнәр аерым сатыла интернетта, сайтта сатыла, Инстаграмда фотографиялар бар, аерым сайтта бар инде. Аннары икенчесе ремонт эшләрдә эшлибез, оптовый эшләрдә эшлибез, спецодеждалар, спортивный командалар, спортивкалар, шапкалар, индивидуальный пошив, күлмәкләр, мәсәлән, курчакларга кирәк булырга может, бөтенсен эшлибез. Республиканың үз мәшгульләрне яклау программасы буенча бирелә торган 140 мең акчаны Гүзәл 2019 елда ала. Менә бу Япониядә җитештерелгән Джак тегү һәм Джуки оверлок машиналарын алырга зур ярдәм була ул аңа. Эшне шулар белән башлап җибәрә. Тукымаларны Төркиядән кайтарта, өстенлекне трикотажга бирә. Трикотажның да ике төрлесе була. Үч дисәң дөресрәк тә булыр. Двухнитка, трехнитка и трехнитка с начесом инде. Двухнитка менә юкарак була, алар футболкага, шортикларга иң юкасы булгач, тәнгә бик рәхәт була инде. Трехниткадан монда юбкалар, маечкалар тиктек инде без. Булар яшь кызлар өчен. С начесом уже кыш көннән суык көннәргә бара инде. Бар җәйгә бик уңайлы, рәхәт тәнгә. Удобно инде. Мондай толстовкалар. Буларны инде яшьләр генә түгел, олылар да кия ала, бик яратып кияләр. Замоксыз да замоклы иттереп ясап була. Капюшонлы иттереп тегеп була инде. Кемгә капюшонлы ошый, кемгәдер капюшонсыз ошый. Капюшонсыз гына да тегеп була. Буларын свитшот дип атала, булары худи инде. Аерым шортиклар, чалбар тиктерүчеләр дә була. Мондай озын айтылган футболкалар, шортик белән дә киеп була, лайсыны белән дә киеп була, үзеңә киеп була. Шундай 3 төрле универсальный футболкалар тиктек. Булар инде егетләргә, кызларга бара инде. Размер 42-дан 48-га кадәр. Хәзерге бүген көндә оверсайз мода, шуңа шулай иттереп тегергә булдык инде. Аниматор киемнәре дә тегәбез инде, алар уже индивидуальный пошивка керә. Шушындай. Булара начесым уже кышка бара инде. Татарча орнаментлар белән кертеп тә тиктек. Аларны бик алучылар күп булды инде.
Калган остатыкларны без әрәм итмибез. Шушындай кухня өчен инде прихваткалар, бияләйләр тегәбез. Бияләйләрне кухняна түгел, кышкыны кар күргәндә бик җайлы. Бик яратып алалар инде. Гүзәл заказлары артып китеп, үзе генә җитешми башлагач, тагын 2 кешене эшкә ала. Бигрәк тә күләмле, оешмалардан күмәртләтә, спорт киемнәре, футболкаларга сорау зур ди. Соңгы вакытта артистлар командасына тегә башлаган. Күбесенчә артистлар белән эшлибез. Фирдус Тимаевның командасына тиктек, спортивный одеждалар, инде футболкалар, спортивкалар. Алар белән эшлибез. Диля Нигматуллина, Марат Яруллин, Радиф Ахмадиевлар, алар хайраңына заказ бирде. Мөнир Ахмаев, шулар белән эшлибез. Ине, жеп, метр тегүченең хезмәт кораллары булар гына түгел хәзер. Заман белән бергә алар да ишәя, камилләшә, эшләүчегә уңайлаштырып кына тора. Машиналар да акыллы башлана, һәр тукыманың үз җебе, инәсе бар ди тегүче. Үзенчәлекле була һәрбер материалы инде. Трикотаж, мәсәлән, джинсовый тукымалар була. Аларның һәрберсенә каралган аерым ине, аерым җепләр, чөнки туры китереп текмәсәң, алар җепләр шартлый башлый, өзеләләр, строчка матур булмай, дөрес тегелми инде. Анары крайдан строчкалар китә башлый, кием торкала, сүтелә башлый инде. Мәсәлән, бу минем алда трикотажный тукымага керә, исеме Рибана. Аңа инде аерым ине каралган 75ле. Сонлы ине белән тегергә кирәк 75-80 инде. Җепләрне дә крен обрабатывать иткәндә инде оверлокта аңа икенче төрле җеп каралган, строчкалар теккәндә инде аңа икенче төрле җеп каралган инде. Кибетләрдә сатылучы әзер киемнәр һәр вакытта да гәүдәгә ятышлы булмый. Размер буенча кимчелекләр булганда, гүзәл беренче ярдәм. Менә хәзер минем кулда рубашка. Бүтән кешенең дә размерлары туры килмәй инде, я күкрәге зур булырга может, или биләре стандартка туры килмәгән гәүдәләрдә була. Алар инде киемнәр алалар да күкрәкләре туры килә размеры, ләкин эшләре зур булырга мөмкин. Без инде аларны кырыйдан сүтеп, алар белән сөйләшеп, туры китереп, материал алып кайтып, размерга туры китереп, тегеп бирәбез, сапма иттереп. Ел вакыйгасы чит илләрдән санкциялар кертелү белән күп кенә эшмәкәрләрнең эш шартларына аяк чалынды. Гүзәл исә үз мисалында аның уңай якларын гына күрә. Мунраш киемнәре импорт алыштыруда бер дә ким түгел. Чит илләр ябылганнан соң, киемнәр керми башлагач, безнең бу көндә спрос артты, заказларыбыз күбәйде, оптовый эшләр күбесенчә инде. Безгә бик плюс булды инде. Үз исемеңне булдыру өчен авырлыкларга бирешмичә, эшләргә дә эшләргә кирәк. Күп вакытта яшьләр каршылыклардан куркып туктап кала. Гүзәл исә андыйлардан түгел. Аның максатлары әле зурдан. Алла бирсә инде, алдагы көннәрдә тегүчләр күбрәк алып, оптовый эшләр эшләп, үзенең линиясында, дизайнерская одеждада яңа киемнәр кертеп, күбрәк тегеп эшләргә планлаштырабыз инде. Планлы эш таркалмый дип борынгылар белеп әйткән. Алга максатлар куйганда аңа омтылу һәрчак булачак. Һәм Гүзәл Хилалетдинова исемен клиентлар арасында популярлаштыру өчен тегүче кыз бүген менә шулай баш күтәрми тегә дә тегә. Аның инәсе адым сайын кешеләргә матурлык, җылылык сызып алга йөгерә. Балаларның җәйге каникуллары китапханәләр эшчәнлеген дә бермә-бер җанландырып җибәрә. Ялны файдалы итеп оештыру, китап белән дуслыкны тагын да арттыру өчен китапханәчеләр төрле кызыклы чаралар ярдәмендә балаларны үзләренә тарта. Шушы көннәрдә район үзәк китапханәсе каршында җәйге китапханә ишекләрен ачты.
Инде менә 5-нче ел рәттән Әбрар Кәримуллин исемендәге район үзәк китапханәсе җәйге чорда балалар өчен әдәби алан проектын тәкъдим итә. Шул рәвешле китап укучылар алган белемнәрен ныгытып кына калмыйлар, камилләштерәләр дә. Быелгы җәйге китапханә әзерләгән чаралар да кызыклы булачак һәм аңа старт тантаналы шартларда бирелде. Барысы да балаларның күңелен күрер өчен эшләнгән. Җәй инде ул иң матур, иң кызыклы чор, ләкин ул файдалы булырга тиеш җәй һәм ул китаплы булырга тиеш. Шул максаттан җәй көне без Әзгәнә китапханәнең эшен үзгәртәбез һәм җәйге китапханә бүгеннән ачык дип игълан ителә. Эше инде аның күптәннән башланган булса да, һәм җәй көне без балалар өчен үзебезнең Instagram битебездә, ВКонтакте битендә махсус биремнәр биреп барабыз. Әдәби алан дәфтәрләрен башлыйбыз. Һәм ул ел әйләнәсендә барса да җәй көне анда махсус биремнәр була. Һәм без татар язучыларының иҗатлары белән таныштырабыз. Алар буенча биремнәр бирәбез. Һәм балалар өстәмә яңадан китапханәгә килеп, китаплар укып, ул дәфтәрләрне тулыландырып барырга тиешләр. Һәм инде август ахырында без аларга йомгак ясыйбыз. Узган ел инде без 500 балага җиңүчеләр дип таныган булсак, бөтен биремнәрне үтәп өстәмә китаплар укыган бу ел аларны тагын да күбрәк булыр дип көтәбез. Алла бирсә, һәм инде бәлки әдәби сабан туе район күләм, республика күләмендәге сабада булыр дип көтелә бу ел. Менә шунда инде матур итеп зурлап аларны котларбыз. Бүген инде укучының мәдәни көндәлеге җиңүчеләрен дә котладык. Безнең төп җиңүчеләр Казанга барган иде, һәм 2-3 урын алучыларны без бүген яңадан бүләкләдек. Балалар китап укымый дип әйтсәк тә, балалар бүгенге көндә матур әсәрләрне яратып тыңлыйлар. Безнең менә монда көн саен әдәби әсәрләрне укыйбыз кычкырып китапханә каршында. Һәм алар мәктәп программасыннан да җәйге укыр өчен дә бирелгән әсәрләр. Балалар төрле мастер-классларда катнаштылар. Алар өчен биюләр, уеннар оештырылды, төрле китаплар, журналлар тәкъдим ителде. Асфальтка төсле акбурлар белән рәсемнәр ясадылар. Әкият геройлары зур китап аларның күңелен ачты. Интернет заманы булса да, чыннан да балалар китапны да дус итәләр. Мин күп китаплар укыган. Анда, допустим, Шурәле, Илүс океанда, Дюймовочка шуларны укыдым. Аннары миңа җәйге каникуллар бик ошый. Лагерьда без ашыйбыз, уйнайбыз, разный мероприятияларга барабыз. Сезнеке? Разный экскурсияларга барабыз. Анда бик кызык. Килдебәк урта мәктәбендә белем алучы Лияна Тимергалиева китапханәнең чын дусты, бәйгеләрдә актив катнашучы да. Быел исә укучының мәдәни көндәлеге конкурсында җиңүгә дә ирешкән. Җәйге китапханә ачылышына Лияна әнисе белән бергә килгән иде. Әдәби аланны мин бик яратам. Китап укырга яратам. Бу проектны мин бик яратам. Гел китапханәгә барам, китап укыйм шунда. Бүген безнең бу дипломны безнең мәдәни көндәлек буенча беренче урын алганга тәбрикләделәр. Без бик шат, елда катнашабыз бу проектта. Шулай ук әдәби алан проектында да ел сайын катнашырга тырышабыз. Чөнки бит инде ул безнең бу дөньяда китаптан башка яшәү мөмкин түгел дип уйлыйм мин. Китап бит инде акыл хәзинәсе. Бу хәзинәне безнең бернинди компьютерда, телефондагын алмаштыра алмый. Сәләтле балалар мәктәбенең 3-нче сыйныфына күчкән Нияз да укучының мәдәни көндәлеге бәйгесендә катнашып дипломлы булган. Я очень люблю читать книги. Мой любимый автор это Корней Чуковский. Он написал много разных интересных сказок. Я буду приходить в библиотеку на летние каникулы, чтобы брать оттуда книги и читать их. Китапханәчеләр китапханәләре булмаган авылларга да шушындый күңелле чаралар белән чыгарга, балаларның озын каникулларын кызыклы итәргә планлаштыралар. Район авылларда сабан туйларны гөрләтеп уздырганнан соң күпчелеген мәдәният хезмәткәрләре тәшкил иткән район делегациясе башкалабызның Совет районы Дәрвишләр бистәсенә юл алды. Узган ялларда үткән милли бәйрәмебездә сабаларның аерым мәйданчыгы эшләде. Саба районы майданчыгы ерактан ук кунакларына үзенә җәлеп итеп тора. Аның үз миллилеге, чисталыгы, яме бар. Бистәдә яшәүче татарлар гына түгел, төрле милләт халкы да бу көнне сагынып көтеп ала. Приходим на Сабантуй каждый год. А вот эта вот площадка Сабиновского района нам очень нравится. Мы с прошлого года ждали их блинов из печи. Они просто обалденно вкусные. У них такая вкусная продукция. И сыр, и сметана, и мед. А какие у них красивые изделия. Из прутьев они вяжут. И мы с удовольствием приходим сюда попраздновать день урожая и вообще понаслаждаться
праздником. Приезжайте чаще, мы будем вас с удовольствием ждать. Очень рады. Бик katı şadı Sabantoy. Küpten kilmek ilagan idim. Zor şadı mine Sabantoy. Elimine oyunlarda katlaştım. Bir oyunlarda? Kaşık bilen yumurka al nide. Anlarsın. Tabir oyunga katlaştım. Külmekке. Безнең район Дәрвишләр бистәсе Сабан туенда 3нче ел эшли. Шәһәр халкына мәдәният хезмәткәрләре, оешма предприятиеләр, бай күргәзмә, сәүдә рәтләре әзерләгән. Ныклы әзерлек белән елдан-ел киләбез. Мин инде райондашларыбызга монда килеп катнашып, шәһәр халкын сөендергән үзебезнең райондашларыма рәхмәт белдерәсе килә. Монда бик зур хезмәт һәм инде без бик матур итеп шушы Казанның 3 Сабан туеның берсен шушындай матур кәеф белән матур атмосферада Сабан туйны гөрләтәбез дип әйтик. Безнең монда үзебезнең бер Сабан туй, ныклы әзерлек әйткәнемчә инде безнең монда мәдәният бүлегедә зур хезмәт куя. Саба лесхозы әлбәттә шушындай матурлыкларны ясады. Шулай ук Гафаэль оешмасы, безнең сәүдә итүче Каймак, Лукос, күйек оешмалары монда үзләренең продукциясын тәкъдим итте. Авыл хуҗалыгы идарәсе 4 төрле безнең зур җанвар, йорт җанварлары куйды. Шулай ук Радик Ясауич КФХ-сы дип әйтик, шулай казлар, йомырка тавыклары белән килде һәм инде безнең максат шәһәр халкына, безнең башкалабыз халкына күрсәтергә авыл тормышын, авылдагы булган, яшәгән йорт хайваннарын, инде аннан соң бу йорт хайваннары белән ничек итеп кулланып була, нинди файдалыклар алып була, йонын, итен, сөтен, бөтенесен нәрсә эшләтеп була, без монда күрсәтергә тырыштык. Әлбәттә инде безнең авыл хуҗалыгы мәдәният белән генә районыбызның эше тукталмый, шуңа күрә инде безнең алга таба перспективада робототехника, судомоделирование, авиамоделирование дигән түгәрәкләребезне без шулай ук монда күрсәтәбез, төрле мастер-класслар. Безнең районыбыз балалары, олылары ни белән шөгыльләнә, шулай ук без аларны монда алып килдек, шулай ук монда күрсәтергә дип менә куйдык. Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин, Совет районы башлыгы Роман Фәтхетдинов, Казан шәһәренең башкарма комитеты җитәкчесе Рөстәм Гафаров һәм башка мәртәбәле кунакларны район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов каршы алып озатып йөрде. Быел төп тема борынгы тамырларга кайту, программа бәйрәмнең мәгънәсен чагылдырган фольклорга нигезләнгән иде. Әби бабаларыбыз заманыннан калган йолаларның күбесе тәкъдим ителде. Кул тегермәне белән он тарттыру, чалгы таптау, мунча себеркесе бәйләү, каз канаты сыздыру, йон җигерләү, шәл бәйләү, тукмаш кисүне күреп кенә түгел, үзеңә дә эшләп карарга мөмкинлек тудырылган иде. Саба районының мәдәният хезмәткәрләре бүген 100дән артык үзебезнең мәдәнияткә гашыйк булган хәвәскәрләр белән Казан Сабан туена килдек, мастер-класслар алып килдек, бик күп кызыклы уеннар алып килдек, мастер-класслар алып килдек. Мәсәлән, сыйыр сауыдан башлап, сепаратор айырту, сөт өсте ясау, тукмаш кисү, кыймак пешерү, шәл бәйләү, барсын шушындыйларны авыл халкы нәрсә белән шөгыльләнә, шушыны безнең шәһәр халкына күрсәтәсебез килде. Һәм инде матур гына бәйрәм бара. Әле бу без инде Саба районының үзенең Сабан туеннан да гына ойнап җитмәдек. Менә Казанга килеп җиттек бу атнада. Икенче атнага Алла бирсә, Вятский поляны Сабан туена барабыз. Шушындый уй-хыяллар һәм матур хыяллар белән эшләп йөрибез. Теләге булган һәр кемгә сыйыр саудырып, шунда ук сепаратор белән каймак ясап бирүне дә шәһәр халкы таң калып күзәтте. Бу шөгыль аеруча балаларга кызык тоелды. Куе сөттән каймак ясыйбыз. Аның бер ягыннан каймак чыга, икенче ягыннан аертылган сөт. Аннан безнең твороглар, кефирлар ясыйлар. Күршедә генә сыр ясарга өйрәтү һәм кулинария буенча мастер-класслар үткәрүче Минлебай сыр ясау цехы дегустация уздырды. Недавно были в Сабах, делали косичку 15,5 метров. Всем майданом делали, всем майданом кушали, всем раздавали. Было очень интересно. Милли киемнәрдән киенгән райондаш егет кызларының һәр хәрәкәтендә, үз-үзен тотышында милләтебезнең асылы, гүзәллеге чагылыш таба. Яшәешебезгә көч бирә, киләчәккә өмет уята. Сәнгать үзешчәннәре,
фольклор ансамбльләре элек-электән калган йолаларны тасвирлап, халыкка бәйрәм рухы таратты. Хәзерге заманда популяр булган робототехника эшләре дә бер рәт булып тезелеп киткән. Суды модельләштерү, 3D модельләштерү бу өлкәдә иң сәләтле егетләрнең иң яхшы эшләре урын алган иде. Здесь на выставке представлены работы детей последнего времени. Мы разрабатывали проект «Метательные механизмы». Все роботы основаны на разных принципах, которые вы здесь можете наблюдать. Здесь, например, арбалеты, разработки детей. Здесь механизм натяжения. То есть здесь механизм, который основан на тоже упругом механизме и на противовесе. Здесь механизм, который основан на потенциальной энергии резины, который выбрасывает шарики. А здесь механизм быстрого вращения. Быстрое вращение, с помощью которого выбрасываются данные пульки. Миштә пешкән кайнар коймак белән халыкны лесхоз урман хуҗалыгы һәм эшмәкәр Рифкат Шафиков сыйлады. Су буе сузылган чират бу сыйга сорау күп икәнен дәлилли. Моңа өстәп лесхозлылар кәрзин уру буенча мастер-класс күрсәтте. Агачтан эшләнгән сувенирлар, үлән чәйләре, урман суы, үсентеләр тәкъдим итте. Ашсу җәмгыятенең кондитер эшләнмәләре, камыр ризыклары сатылучы сәүдә ноктасыннан да халык өзелмәде. Каймак, киек предприятиясе, кәҗә сөтеннән җитештерелгән экологик чиста продукцияләр, гафилдан декоратив һәм башка төрле агач, чәчәк үсентеләрендә теләп алдылар. Иң мөһиме, шәһәр халкына тансык булганы рухи азык. Туктар авылының Гәрәбә фольклор ансамбле тулы состав белән 11 кеше килгән. Biz инде үзебезнең иң яратып җырлана торган күңелле, дәртле җырларны алып килдек бүген Казан халкына. Һәм үзебезнең чыгышыбыз белән Казан халкын сөендерәбез дип уйлап торабыз. Миңа инде монда шунсы шатлык, һәрбер үткән кеше молодцы дип мактап китә, һәрбер кеше төшерә, сезнең белән карточка төшегәле диләр, барбер татар халкы бит инде Татарстанның татар халкы белән горурлыгы дип әйтәсем килә. Бөтенесе менә безнең милли киемнәр янында карточка төшеп, сез әфәрин дип киткән диләрне без бик шат. Yakta ömür, olaşaklıklar, sizge her şan yolda açılsınlar. Uğuşlarga kilgen kuvanışlar, güvenliğinizle biz yaptasınlar verebilir. Бу бәйрәм улуг мәгънәле, чөнки юл шәчү эшләренең бетүен генә билгеләп калмыйча, татар халкының хезмәт сөючән, кунакчыл, киң күңелле һәм оста игенчеләр булуын да гәүдәләндерә. Сабан туенда борынгы гореф-гадәт, җыр бию, төрле йола һәм уеннар бер-берсе белән үрелеп бара. Alkışlar, sabalar sizin de Бу майданда собалыларның күпме хезмәт, тырышлыгы салынган. Хәтта махсус урыннарга сарык, кәҗә малы, ярым айлы ат, тавык чебеш тә урнаштырылган иде. Мини зоопаркны хәтерләткән бу урыннан балалар üzелмәде. Менә барсының да карыйсың, барсың да авызлары җылмайып тора иде. Бар инде.
Күргәзмәләр бик матур эшләнгән. Бик матур эшләнгән. Яшыннардай кирәк яшьләргә, шул гомернең кадерләрен белә. Яшәргә дә яшәргә. Дәрвишләр бистәсендәге быелгы Сабан туйга барлыгы 28 меңләп кеше килгәне мәгълүм. Һәр сәхнә төрле тематика буенча корылган. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, утсы гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, утсы гомер юлларыбыз тазалыкта, байлыкта. Яшьләр сәхнәсендә исә цифрлаштыру йылына басым ясалды. Биредә дәртле җырлар, бию, күңел ачу, аралашулар белән күңелле иде. Солнце жара, лето солнце жара, танцуй до утра. Лето солнце жара, танцуй до утра. Сабан туйда хәтта тәгәрмәчле мунча, чабындыручылар да катнашты. Белгечләр себерке бәйләү, чабыну, дөрес итеп мунча керү серләренә төшендерде. Бу бәйрәм безнең өчен елга бер килә торган күңел ачу көннәре генә түгел. Узган Сабан туйлар хатирәсе, яңасын көтеп алу хисләре безнең күңелләрдә гомер буе тылсымлы бер көч булып яши. Балалар да, өлкәннәр дә, төрле милләт вәкилләре бергә рәхәтләнеп күңел ачты. Ласта киеп, йомырка салынган кашык кабып ярышу, шүлмәк вату, көянтә белән су ташу, капчык киеп йөгерү бәйрәмдә була торган һәр уенда шәһәр халкы катнашып, бүләкле булды. Happy Saban Tuy. Сабан туй гасырлар буенча бик зур, тансык, шатлыклы, күңелләрне рәхәтләндерә торган милли туй булып, бу көнгә кадәр әһәмиятен, халык туйы булу сыйфатын югалтмаган. Киләчәктә дә милли, мәдәни байлык булып яшәр, шәһәрне авыл яшәтә, ә мактаулы хезмәт ияләре, игенчеләр һәм терлекчеләр бар кешелекне туендыра, табыннарыбызны сый, хөрмәтле итә. Ә хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Соба Арена спорт комплексында өстәл теннисы буенча укыту тренировка җыеннары үтә. Биредә илебезнең төрле регионнарыннан җыелган спортчылар чираттагы ярышларга әзерләнә. Теннис сөючеләрнең районыбызны үз итүләре бездә горурлык хисләре уята. Өстәл теннисы җир шарында иң популяр спорт уеннарының берсе. 4 ел элек сафка баскан Соба Арена спорт комплексында әлеге уен белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Шулай ук интеллектта һәм хәрәкәт итүдә тайпылышлары булганнар өчен дә. В первую очередь я бы хотел поблагодарить руководство нашего района за вот эти уникальные условия, которые предоставлены. И, конечно же, поддержка Паралимпийского комитета России за то доверие, которое нам оказали. Наши спортсмены на сегодняшний день являются, есть и в лидерах, конечно же. Вот, например, если говорить о Раиле Галиакберове, он уже 8-й год является лидером в этом направлении. Появляются новые звезды в лице Галины Гороховатченко, мастер спорта тоже. Екатерина Ищенко, Софира Файзудинова. Они пополнили ряды основного состава сборной России.
И в этом году Элина Шайдулина и Мария Чумакова пополнили ряды этих членов сборной России. На подходе идет сейчас колясочники 1-5 класс. Это Ирик Фахриев, Юлбат и Риана Имамиева с Шимардана. Россияның отқазанған тренері Игорь Сазонов Соба районы командасына юғары бәйе берді. Бізнікілер соңғы елларда бик көп ярышларда жеңу яулайлар. Команда біріншілігінде лидерлар болып тұралар. В течение 2 недель мы здесь с сильнейшими спортсменами России совместно с вашими спортсменами проводим учебно-тренировочный сбор. Мы сюда приехали не просто так, потому что ваша школа стала одной из ведущих школ в юношеском спорте, и поэтому мы сюда привезли сильнейших, чтобы и перенять опыт, и поделиться своим опытом проведения подобных мероприятий. Катнашучылар барысы да зур әзерлекле, мақсатчан, тормыш мәгънәсендә шушы спортка юнәлдергәннәр, көчле рухлы, нык ихтиярлы. Төрле ярышларда җиңүләргә ирешкән Владимир Богданов байлар сабасыннан. Теннис спорт түгәрәге белән 1-нче класстан бирле шөгыльләнәм. Һәм бу спорт белән мин бик канәгать. Киләчәктә стипендиялар килә. Стипендия килер өчен Россиядә яхшы урыннар алырга кирәк. Уенны күрсәтергә кирәк. Көчле уенны, теннис белән шөгыльләнергә. Теннис бик файдалы спорт. Шөгыльләнә башласалар ташы күрмәсеннәр. Бу спорт төре Олимпия спортына керә. Жиыннарга спортчылар Мәскәү, Түбән Новгород, Екатеринбург, Архангельский өлкәләреннән килгән. Стель теннисы буенча Россия чемпионы Максим Мәскәүдән килгән. Хорошая погода, много живности и много, так сказать, свободного времени, где можно погулять. Мне очень понравилось. Здесь есть в Казани Казанский Кремль, в котором мы гуляли недавно, и по набережной тоже. А вот как Сабинский район тебе понравился? Да, здесь достаточно большое население, много инфраструктуры. Нас приняли тепло, в принципе, довезли и хорошо кормят, хорошие гостеприимцы. Идел буе спорт һәм туризм академиясында адаптив спорт юнәлешендә белем алучы Динара Исмаилова 26 июньдә Башкортстанның Салават шәһәрендә узачак универсиадада Татарстан данын яклаячак. Бүгенге көндә бар күңелен тренировкаларга биргән әлеге спортчылар 1 июльдә Саратовта Россия кубогына үтәчәк ярышларда катнашачак. Аларга уңышлар телибез. Соба районын дөньяга данлаган тагын бер спортчы йолдызыбыз белән хаклы рәвештә горурлана алабыз. Ул хоккейчы егетебез Марсель Рафаэль улы Ибрахимов. Бүгенге көндә Мәскәүнең ЦСКА хоккей клубы составында уйный. 30 апрельдә аның командасы Металлург клубын җиңеп, 2нче тапкыр Юрий Гагарин исемендәге кубок иясе булды. Һәм ул хоккейчыларның традициялары буенча шушы кубокны Соба районына алып кайтып, хоккей җанатарларына онытылмас матур мизгелләр бүләк итте. Гагарин кубогы континенталь хоккей лигасының плей-офф сериясы уеннары җиңүчесенә бирелә торган күчмә кубок. Ул 2008-2009 еллар сезоныннан гамәлдә. Беренче космонавт Юрий Гагарин хөрмәтенә шулай исемләнә. 925-нче проба көмештән эшләнә. Алтын белән йөгертелә. Авырлыгы 26 килограмм, 800 граммны тәшкил итә. Сыйдырышлыгы 12 литрга җитә. Әлеге кубокның авторы рәссам Владимир Майзел. Иң беренчеләрдән булып, аңа 2 сезон рәттән Акбарс командасы ия була. Бу 2008-2009, 2009-2010 еллар. Һәр сезон җиңүче командалары менә шулай нәни шайбаларга уелып язылып, кубок әйләнәсендә урын ала бара. Быелгы сезон җиңүчеләре Мәскәүнең ЦСКА командасы да анда лаеклы урнашкан. Шушы команда составында Соба районы егете Марсель Ибрахимов та бар. Ул сакчы позициясында 82-нче номер астында уйный.
Кубокны аның командасы 30 апрельдә Металлург клубын җиңеп яулый. Традиция буенча команда уенчылары менә хәзер үзе туып үскән төбәкләргә алып кайтып, кубокны сәяхәт сәфәрдә йөртәләр. Сабалар бу тарихи мизгелләрне истәлеккә калдырып, фотолар төштеләр, аннары бозга ашыктылар. Биредә рәсми очрашу булды. Якташыбыз Марсельне район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов сәламләде. Аны үзебезнең җирлеккә шундый мәртәбәле кубок белән кайтуына горурлануын белдерде. Сабаның Олимп спорт мәктәбе исеменнән рәхмәт хатын тапшырды. Шушындый ук рәхмәт хатларына Марсельнең тәүге тренерлары әтиле уллы Камил Илнур Галимҗановлар да лаек булды. Бу көннең матур дәвамы бозда уеннар белән борылыш алды. Районыбызның хоккей сөючеләрен берләштергән Тимирхан, Вымпел, Урман командалары очрашты. Алар җанатарларына тәэсирле мизгелләр бүләк иттеләр. Җиңүчеләр булып исә Тимирхан командасы танылды. Икенче урында Вымпел, өченче баскычта Урман командасы урнашты. Бу көнне Марсель Ибрахимов Гагарин кубогын Икшермә кадет интернат мәктәбе укучыларына да алып барып күрсәтте. Аннары аның белән Байлар сабасына Олимп стадионына кайтты. Биредә исә бу көнне футбол буенча Татарстан беренчелегенең икенче этап уеннары бара иде. Кырда Саба районы белән Азнакай районы командалары көч сынашты. Исәп Азнакайлылар җиңү белән төгәлләнде. Уенчылар, җанатарлар Гагарин кубогы белән фотога төштеләр. Марсельнең үзе белән аралаштылар. Менә шулай 19 июнь Саба районы спорт дөньясында тарихи мизгелләргә бай булып урын алды. Иртәгә 25 июньдә статистика бүлеге һәм анда хезмәт куючылар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бездә бу коллективны Руслан Сафин җитәкли. Алар районның һәр тармагында да сан, исәп белән бәйле статистиканы алып баралар. Шулай ук Россия, Татарстан күләм чараларында да актив катнашалар. Узган ел, мәсәлән, 10 ел сайын кабатланып тора торган бөтен Рәсәй гомум халык исәбен һәм авыл хуҗалыгы исәбен алуда да зур хезмәт куйдылар. Бу кампанияләрдә райондашларыбыз бердәм катнашып, аларга эшләрендә ярдәм иттеләр. Статистика коллективын бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Исәпсез-хисапсыз саннар киңлегендә соңгы нәтиҗәләре һәрчак чагышсын. Эшләрендә уңышлар, гаиләләрендә иминлек теләп калабыз. Атна менә шундый вакыйгалары белән узып бара, алда шимбә, ял көннәре, гадәттәгечә атна азагында спорт дөньясы тагын да җанлана, интернет чыганакларда аларның графигы киң яктыртыла. Күзәтеп барып катнашырга чакырып калабыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.